Район хуҗалыкларында күп еллык үләннәрне беренче катка чабу дәвам итә. Быел пешәнне нигездә кечкенә бозауларга һәм сөт ташлаткан сыерлар өчен әзерлиләр. Заря агрофирмасының Нурвахит бүлекчәсендә бу эш инде төгәлләнү этабында. Аның барышы турында тулырак хәбәрчебез материалында. Заря агрофирмасының Нурвахит бүлекчәсендә яшел урак өсте тулы куәтенә бара. Кырлардан кайтартылган печән тиргәкләрен эскерткә куялар. 42 еллык стажы булган механизатор Нурхан Шихапов бу эшне инде төгәлләп тә килә. 50 метр үгәндермен кенне. Аннары икенче кенне тоже 50 метр шулай. Икенче трактор эскерткә ваклатылган печән сиптерә. Бу тиргәкләрне явым төшемнән саклау өчен эшләнә. Агрофирмада печәнне җитәрлек күләмдә тиргәкләгәннәр. Бу эшкә 22 техника җәлеп ителгән. Барса техник әйтүенчә, биредә печәнгә ихтыяҗ 250 тонна. Бу күләмне костер һәм люцерна үләннәренең беренче катыннан хәстәрләгәннәр. Печән быел күп, аның качествосы да яхшы, файдалы матдәләр бөтенесе җитәрлек. Үләннәрне оптималь 17% дымлылык белән чорныйлар. Биредә печән кечкенә бозауларга һәм сөт ташлаткан сыерларга гына биреләчәк. Сөтле сыерларны ел әйләнәсе бер төрдә ашату планлаштырыла. Яңа елларда ул без аны практиковать иттек. Былтыр инде кырлык булу сәбәпле азык җитәрлек күләмдә җыеп алып булмады. Шуңа күрә генә безнең уже срыв булып алды. Аны без Алла теләсә восполним. Агрофирма буенча печән барлыгы 5000 тонна кирәк. Бүгенге көнгә шуның 3200 тоннасы хәстәрләнгән. Синаж салуда дәвам итә. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.